Гүзәл Галләмова. Түз йөрәк. 8-нче бүлек. Икенче көнне үк Илнурны подъезд төбендә очратты Рафис. Күршесен күрү белән Илнурның кәефе бозылды. Ул бүреген кашына ук төшереп киде. Шушы Рафис аркасында бит инде хатыны көн-төн талый аны. Кырыгына исәнләште. Рафис Илнурның кәефе кырылганны күрсә дә, ниятеннән кире кайтмады. Илнур, синең белән сөйләшәсем килеп йөрим. Әйдә бер утырып алыйк әле. Тегесен монысын уйламаган Илнур үзенчә фикерләп: "Бәби юарга дисеңме?" дип елмаерга тырышты. "Бәби? Ә син кытламадың да буга ишәли Илнур." Күршесенә сынап караган Рафис бер мәл сүзсез калды. "Бәби тәпи юарга чакыруым түгел иде. Мин аны авызга тамчы да алмыйм. Әйдә, әнә теге таган янындагы урындыкка аз гына утырыйк. Гүнах булмас. Күршеләр буга иш без" дип балалар мәйданчыгына таба атлады. Илнур аңа теләмичә генә иярде. Рафис урындыктагы карыны кулы белән сыпырып төшерде дә күршесенә урын тәкъдим итте. Безнең араны 15 сантиметрлы стена гына бүлеп тора. Стена ул кадәр салкын да түгел. Ә безнең үзара мөнәсәбәтләр боз кебек. Нигә шулай ул күрше? Югыйсә начарлык та эшләгән юк бер-беребезгә. Аралар көннән-көн ерагая бара. Рафис Илнурга таба ярым борылып ук утырды. Илнур Рафиска туры карамаска тырышып әйтеп салды: "Ышанмыйсың син миңа, Рафис. Чын дөресен әйтәм, хит ачулан, хит юк. Хатын көндә синең тормышны мисал итеп минем башны ашый." Илнур бу мизгелдә үпкәчел баланы хәтерләтә иде. Бу сүзләргә аптыраган Рафис: "Сиңа ни кымачаулыйсың?" дип кенә әйтә алды. "Миңа түгел, хатынга кымачаулый. Синең тормышыңның бездән артык булуы эченә тия аның." Син шулай дигәч, мин мизгел эчендә сезнең фатир белән үзебезнекен, андагы бар нәрсәне күз алдыннан үткәрдем. Дөрес, безнең фатир 3 бүлмәле, сезнеке 2. Җиһазлар сезнеке шәбрәк, чөнки әби-бабаңның азмас акча тамызганын үзең үк әйтәсең. Әмма мин үзебезнекеннән канәгать. Матур гына кызыгыз бар, кем әйткәндәй, орлыгы Бохарада түгелдер. Сез дә алып кайтыгыз бер малай. Икегез дә эшләп торасыз. Әби-бабаң дачасыннан нигъмәтләр ташыганыңны да күрәм. Надиягә кешечә яшәргә әни мишәйт итә шул. Шуңа тузына ул. Аның сезгә кымачаулаганын күреп, мин һәм хәтта безнең кечкенә кызлар да көнләшә, Илнур. Чынлап та, ул нурлы йөзле күрше апа мәктәптән балагызны барып ала. Элек яслегә йөрткән. Безнең подъезд сез ашаганның исен генә исни. Нигә кадерен белмисез анагызның? Надия дисең. Надиянең әнисе түгел бит ул. Нигә әниеңне кыерсыттырасың? Ул сине ялгызы үстергән түгелмесең? Катышмыйм мин хатын-кыз арасына. Хатын-кыз арасы түгел бу. Бу синең белән әниеңнең мөнәсәбәтләре. Рафис Илнурның йөзенә текәлеп карап, аннан теләктәшлек эзләде. Әмма күршесенең чырае битараф иде. "Эй, Илнур, белсәң икән, әтиең булмау ул әле ятимлек түгел. Анаң үги булса, үз атаң да үзеңнеке булмый икән. Әни үлгәндә мин 2нче класста укый идем. Апам 5нчедә. Мин әнине бүген дә сагынып искә алам. Берәр сәгатькә булса да кайтып, минем балаларымны сөйсә иде. Читтән генә шуны күрсәм дә канәгать булыр идем дип уйлыйм. Аңа сөйләр сүзләрем күп. Шул сүзләренне тыңлап кына торып, янымда утырып торса да күңелем булыр иде. Ә син бик ялгышасың. Ир бул син, җибемә. Хатының да хаклы түгел. Эй, акыл сатма әле. Бик ышаса, алып чыганы. Сөйлисе сүзләреңне сөйлә. Бик ярата ул синең кебек сөйләшергә." Рафисның күңеле төште, сөйләшәсе килми башлады. Шулай да акрын гына әйтеп куйды: "Ә көннәрдән бер көн акыл сатучы түгел, үзең киңәш сораганда тыңлаучы да булмаса нишләрсең? Хасанов, миңа синең бер сүзең дә кирәкми, үзең дә. Син минем бәхетемне җимердең. Сез бу йортка килү белән бездә тынычлык бетте. Хатын сездән көнләшә. Менә шул, сау бул."
Илнур подъезд ишегеннән кереп югалгач та, озак кына уйланып утырды Рафис. Кеше начарлык күрмичә, яхшылыкның кадерен, авырлык күрмичә, җиңеллекне, борчу күрмичә, тынычлыкны, анасын җуймый торып, ана кадерен аңламый икән дигән нәтиҗәгә килде. Көн салкын булуга карамастан, Рафис авылга кайтып китте. Моңарчы бер атнада, үз ягына икенче атнада Гөлфинәләргә кайтып йөрделәр. Хатыны йөклелекнең соңгайына кергәндә үк юлда йөрмәс булганнар иде. Атынын ярата, бик хөрмәт итә Рафис. Гөлфинәсе искиткеч акыллы, күндәм, итәгатьле аның. Дөрес, туган йортка түгел, апасы белән җизнәсенә кайттылар авылга. Әтисе янына кереп, хәл генә белеште Рафис. Хәл белешү дигәне йөрәк канатып чыгу иде аның. Тормышны пран-заран китергән үги әнкәнең башка ир табып кияүгә китүенә дә 2 ел үткән иде инде. Кайнар хатыннан күзе томаланган ата Сониясенең үзеннән китүнең сәбәбен аның йөгәнсезлегеннән түгел, кызы Вәсиләнең тыкшынуыннан күрде. Рафис башта шанмады. Үги анасы чираттагы ир белән берәр атна гына мавыгыр да кайтыр дип уйлады. Аннан бер айдан кайтып керер кебек тоелды. 1 елдан соң да барыбер кайтырына ышанды әле. Ни дисәң дә, кайта китә булса да 12 ел яшәде бит әтисе белән. Рафисның эшеп исереп яткан әтисе янына гаиләсен алып кайтасы килмәде. Җитмәсә, әтисе эшкәч, эшә китеп сүгенә торган иде. Вәсилә апасы йортына кайткач, туган йортына килеп, әтисенең эшләрен эшләп киткәләде Рафис. Үткән айда ярылмаган утынын ярып иде. Күгәненнән чыккан копканы рәтләде. Алдагы елларда да Сония югалып торган арада, бу кем йорты дигәндә, минем туган йорт дип төртеп күрсәтерлек булсын дип, җәй сайын йортның тәрәзә йөзлекләрен, капкасын я булмаса алгы рәшәткәләрен үзе буяу алып буяп, туган йортка бер ям өстәп, йөрәгенә шифа ала иде. Соңгы елларда әтисе эшкечелеккә тәмам биреште. Атаның кешелектән чыгуына, туган йортыннан арткы урамда гына яшәгән нинди көчле рухлы апасы да кул селтәде. Тыңлый торган түгел, көрәшү файдасыз. Туктар сәгате суккач, үзе дә туктар. Минем бар көчемне суыра ул диде. Әммәнә сәрхүшлек нәтиҗәсе. Рафис авылга кичке караңгы төшкәч кайтты. Кичке утлар алынган йортлар арасында бары аның туган нигезендә генә ут юк иде. Якынлашкан сайын йөрәге сулкылдап типте. Күпме авырлык күргән бу йортка борылып та карарга тиеш түгел идем бит мин. Күңелгә газиз шул син туган йорт диде ул, җилкенгән йөрәге белән бергә ашкынып атлап. Эй салкын иде. Баштарак әтисе өйдә юктыр дип уйлады ул. Утны кабызды да газ миче янына килде. Газ сүнгән иде. Җаен белмәгән газ миченә ут үрләткәндә, ыңгырашкан тавыш ишетеп сагая калды. Атылып алгы якка чыкты. Әтисе караватта бөкрәеп килеп, бер телогрейка астына сыеша төшкән. Рафис акрын гына әтисенең башын ачты. Йөрәге жу итте. Бу бөтенләй дә әтисенә охшамаган иш. Сакал-мыек баскан йөз, сары төс кергән бит. Әти, ренләгән күзләр чак ачылды. Төпкә баткан тынык күзләр Рафиска төбәлде. Ике генә атна кайтмаган идем бит дип уйларга өлгерде ул. Аксыл куллар Рафис кулына үрелделәр. Алар салкын һәм бик ябык иделәр. Тамак төбенә төер утырды. Әти, ни хәл? Гысман бер кәлимә сүз әйтмичә, улының күзләренә төбәлде. Бер генә сүз әйт, әти. Хәл шушы, авырта. Ата эшен тотты. Хәзер ятып тор, яме? Ул әтисенең өстенә юрган япты. Газны кабызып киләм. Кайнар чәй эчәрсең, диде ул. Хәлнең уйлаганнан да начар булуына борчылып. Чәй кайнаганчы, багына су тутырды да мунча ягып җибәрде. Әтисенә тәмләп чәй ясап эчерде. Мунча өлгергәч, әтисен мунчага күтәреп алып керде. Сакал-мыекларын кырды. Күпчелек авыл кешесе кебек үк, хастаханәгә бармыйм дип, аяк тирәр дип уйлаган иде. Карышмады әтисе. Иртүк баш кала хастаханәсенә килделәр. Бик җайлы туры килде.
Кирергә тиешле кабинетларны бер көндә йөреп чыктылар. Бар кәгазьләргә күзәтү ясаган табиб, авыруга кичекмәстән аш казанына операция ясарга кирәк диде. Госман улының фатирына беренче тапкыр аяк басты. Киленен дә әллә 5-нче, әллә 6-нчы тапкыр гына күрә ул. 5 еллар элек микән күргәч, минем беренче хатын күк матур икән дип уйлаганы истә. Хәер, Сониягә өйләнгәннән соң ул беркемне дә күрмәде. Аңа Сониясе булса, эчәргә булса, шул җиткән иде. Оныклары туу колагына бер кергән иде керүен. Улының икенче кызын бөтенләй дә күргәне юк икән әле. Беренчесен тәпи йөргән чакта алдына утыртып яратканы булган иде. Малай онык туганын белде анысы. Вәсиләсе әйтте. Әйтте түгел, әрләде. Син безне бер бызык хатынга алыштырдың. Хәзер аракы чыңгылына төштең. Оныкларың белән дә кызыксынмыйсың. Нинди ата, нинди бабайсың син, диде ул, яшенә булып. Бала күтәргән килене ишектән керү белән, ни хәләти, кайтып җиттегезме? Әйдәгез, түргә узыгыз, дип, кояш кебек елмайды. Исәнме, килен? Әйе, килдем менә. Кызларым, бу бабагыз. Алсина күзләрен шарландырды. Апасының колагына пышылдады. Апа, бабай ди. Күрше дәвәнидә керәме хәзер? Барысы да көлешеп куйды. Госманның үз гомерендә беренче тапкыр авыруы, беренче тапкыр калага килүе, хастаханәгә беренче аяк басуы иде. 53 яшенә җитеп, беренче тапкыр үз өендәге ятагында ятмый ул бүген. Үз өендә авырып ятса да, бүгенгә караганда яхшырак хис иткән иде үзен. Госманның ярты җаны авылда калды. Әллә хастаханәгә барып тормыйча, иртәгә авылга кайтып китәргә микән? Менә дару эчкәч басыла да икән бит. Үлсәм дә риза. Тик каладан авылга гына кайтарып куйсыннар. Операция өстәлендә үлеп китсәм? Уйлаган уйларыннан тәненә салкын тир бәреп чыкты Госманның. Юк, үлсәм үләм, ләкин пычак астына кермим. Иртән хастаханәгә барырга әзерләнгән улына: Мине авылга кайтарып куй. Бармыйм, диде. Әти, юләрләнмә. Авырта бит ул синең. Шул авыртуны басар өчен тагын эчәчәксең. Җитәр. Син эчкәнне бер савытка җыеп барсаң, бер цистерна тулган булыр иде. Әле дә түзгән бу ашказаның синең. Кире уйлама, операциядән соң тормыш юлыңны үзгәртерсең. Әле син карт түгел. Әнә оныкларыңны сөярсең. Кемгәдер бу бәхет тәтем иде. Әни каберстанда 20 ел ята. Ходай биргән гомер өчен көрәшергә кирәк, әти, киен әйдә. Госман теләр-теләмәс кенә киенеп, ул артыннан иярде. Шулай да ниндидер көч оныкларының башыннан сөеп сыпарга кушты. Гөлфинә исәнлек саулык теләп ишектән затып калды. Госманның оныклары белән кешечә беренче күрешүе һәм соңгы саубуллашуы иде бу. Язның озын көннәрендә 9 катлы йортның көн ягында көннәр буе кояш көлде. Йөзләгән тәрәзәләре артында тормыш гөрләде. 5-нче каттагы 2 янәшә тәрәзәнең берсендә көндезләрен бәхетле ана бишек җыры киләсә, икенчесендә бәхетсез ана зары ишетелде. Бәет мөнәҗәтләр әйтелде. Ә кичләрен бер гаилә чыршу килгән балалар авазына күмелсә, икенчесендә ир белән хатын кычкырышты. Эш атнасы тәмамланган кич иде. Юаш Илнур барысын да гаҗәпләндереп, башта хатыны белән кызын куып чыгарды, аннан әнисен. Рафис бу талашка битараф кала алмады. Ярдәмем кирәк булса керермен дип, колагын шымартып йөрде. Алар авылга кайтырга җыенган иде. Гөлфинә кирәк-яракларны, күчтәнечләрне сумкага тутырган арада әллә ничә тапкыр коридорга чыгып карады. Ләкин кеше тормышына тыкшынудан тайчынды. Бер ишек ачканында Таифа апасының баскыч култыксасына тотынып торганын күреп алды. Кире кереп, хатыны белән киңәшләште. Гөлфинә күрше апасы янына үзе чыгарга булды. Тыйынкы гына елап торган Таифәгә ул: "Елама, апа, кер әле безгә", диде. Таифа сүзсез генә Гөлфинәгә иярде. Күрше карчыгы бераз тынычланганнан соң: "Без, Таифа апа, авылга җыенабыз. Менә сиңа ачкыч.
Без ял көне киләбез. Суыткычта бар нәрсә бар. Өеңдәге кебек бул. Уйларыңны тәртипкә салырсың, Таиф апа. Күренми кара әле. Эзләрләр микән, әни кайда дип. Менә шуннан нәтиҗә ясарбыз, диде яшь хатын, Таифәнең кулларыннан тотып. Рәхмәт, балалар, диде карчык, күз яшьләрен сөртеп. Таифә, изге теләкләр әйтеп, Рафисларны авылга озатып калды. Минем дә ярты җаным авылда бит, балалар, диде ул, акрын һәм ишетелер-ишетелмәс кенә пышылдап. Унберенче бүлек. Илнур башы чатнаганга уянып китте. Күзләрен ачмакчы булды, әмма көчле кояш нурлары ирек бирмәде. Кайдасың әле мин? Аның беренче уе шул булды. Ул торырга теләде, ләкин ниндидер авырлык тәнен басты. Башы күтәргесез авыр тоелды. Аннан нидер исенә төшерергә тырышты. Эшеннән чыккач, өенә кайтасы килмәде аның. Каядыр, әмма өйгә түгел, диде үз-үзенә һәм кафе барга юнәлде. Бер шешә шарап алды да, тәрәзәдән урамга карап, тик эчеп утырды. Урамда да нәкъ гаилә тормышындагы кебек тәртипсезлек, ыгы-зыгы икән ләбаса. Завод-фабрикаларда кыскартулар башланганнан бирле, урам чаты сайын ларёклар, әрле-бирле йөргән эшлексез эчкече ирләр, ярым шәрә хатын-кыз күбәюне шәйли иде ул моңарчыда. Озаклап бот буе малай-шалайның тәмәке көйрәтүен кызыксынып карап утырды. Үзенең яшьтәшләре белән беренче тапкыр тәмәке тартып караулары исенә төште. Ләкин алар булай кичкенә түгелләр иде. Кая иркенәеп тарту булсын, кайча пысагына. Ул арада бәйләнешеп сугыша башлаган ир балалар тәрәзә буеннан каядыр югалдылар да. Бары аты юлы белән сүгенү авазлары гына ишетелде. Ул кабат шәрап салып ичте. Янына чигән малайына охшаган кичкенә генә бер бала килеп, күзләренә төбәп карады. Илнур әле яңа гына сатучы кайтарып биргән акчаны шул баланың учына салды. Йөрәге әллә нишләп китте. Якынрак килсә, кулын сузган бу баланың юынмаганга гына кара туткылга әйләнүен һәм кыз бала булуын аерым ачык күрде. Ул кәефсезләнеп, күзләрен тәрәзәгә төбәде. Кәгазь тартмалар өстенә җайлашып сату иткән әби-шәбиләрдән калган чүпчар бөтен урамны бизи. Гаиләсендәге ыгы-зыгыга гадәтләнсә дә, илдә көннән-көн тәртипсезлекнең артуына иеләшә алмый иде әле ул. Аз-азлап эчә торгач, шешәнең яртысына кадәр төште. Җиңеләеп китте. Тәрәзәдән күренгән урам тәртипсезлекләре күзенә ташланмый башлады. Уйлары да үзгәрде, матурайды. Ул күңел күтәренкелеге белән өенә атлады. Рафислар белән аралашып яшисе иде. Бәлки, хәзер Надия да алардан элекке кебек көнләшмидер дип уйлады ул, Рафисның 2 ай хезмәт хакы алмаганын исенә төшереп. Кибеткә кереп бер шешә аракы алды. Рафис янына керермен, аңлашырбыз. Аңарчы әни белән сөйләшеп аласы булыр. Өйләнгәннән бирле әни белән бер генә тапкырда утырып сөйләшкән юк. Эй, әни, ачуланма. Син мине яратасың, беләм. Ә мин нигәдер Надияны күбрәк яратам. Начар хылыклы булса да яратам. Әни белән сөйләшәсе булыр дип уйлады ул. Илнур шундый уйлар белән шат йөзен балкытып фатирына кайтып керде. Каршы алган әнисен гомер булмаганча кочаклап үпте. Кайттым, әни, диде елмаеп. Таифә хәлне Илнурның ишек ачу рәвешеннән үк аңлап алган иде. Улының аяк киемен салганда тигезлеген югалтканын күреп, беләгеннән тотты. Илнурның җәелгән авызына, куаныч тулы йөзенә карап, ни дияргә дә белмәде аны. Аулакта улы айныгач сөйләшергә башына киртләп куйды һәм сабырлык саклап кухняга юл алды. Ваннадан чыгышлый, салмыш ирен күреп алган Надия күркә сыман кабарып каршына килеп басты. Надия, матурым, мин азрак кәктем. Сөйләшик, аңлашыйк әле. Булай яшәү түгел дип, хатынын иң башларыннан кычып алды. Иренең кулын сыпырып кына төшерде хатын. Алкаш, синең белән нәрсә сөйләшеп була? Кеше тиен акча санап яшәгәндә, ни йөзең белән эчеп кайттың? Әллә инде сумкаңда аракымы ул?
Хатын иренең сумкасына үрелде. Илнур сумкасын артына яшерде. Әни булган? Мин дә ир кеше. Күкрәгенә учы белән сукты Илнур. Минем дә эчәргә хакым бар. Эй, хәчтруш! Ну-ка бир әле бутылкаңны. Надия Илнурның сумкасын үзенә тартты. Ир карышты. Ишек төбендә ир белән хатын җан тырмашып сумка өчен тарткалаштылар. Надия сумканы ала алмагач, Илнурны этеп җибәрде. Тигезлеген саклый алмаган Илнур идәнгә әүмәкләп егылып китте. Кухнядан Таифә йөгереп чыкты. Илмира бу мәхшәрдән куркып елап, дәвәнисенең артына качты. Ана улына торырга булышты. Эй, улым, син бу нәрсәне авызыңа алмый идең бит. Нигә ялгыштың? Туйдым мин, әни. Менә моннан туйдым бу тормыштан. Илнур имән бармагы белән муен турысыннан сызып күрсәтте. Тормыштан туйган имеш. Синең тормыш иткәнең бармысың әле? Минем әниләр туйындыра ич сине. Идән уртасында басып торган Илнурга кыюлык иңде. Күзләрен кысып, ачу белән Надия өстенә килә башлады. Шулаймыни? Әле мин эшләмиммени? Мин алкаштамы? Күрсәтәм мин сиңа хәзер алкашның кем икәнен. Илнур сумкадан аракысын алып, зур адымнар белән кухняга таба атлады. Рюмкалар эзләп тормады. Хәер, аларда рюмка һәм башка матур савытлар кагылгысыз булып стенкада матурлык өчен генә тора иде. Шитләре кителеп беткән чәшкегә бүл-бүл китереп кыйган аракыны гылт-гылт итеп эчте ул. Өйдәгеләр бу күренешне тын да алмый карап тордылар. Бераздан, нәрсә карап торасың? Тый улыңны дип, күзләрен акайткан килен кайнанасына акырды. Улым, акылсызлык бу. Тормыш мәсьәләләрен булай хәл итмиләр. Ялгышасың. Бар әле син дә ачуны китермә. Барыгыздан да туйдым. Менә моннан туйдым. Илнур кабат муен турысыннан имән бармагы белән сызды. Син, дип акырды Илнур Надиягә карап. Берәр сүз әйтеп җанга тиясең икән, үзеңә үпкәлә. Мыскыллы елмайган хатын нәфрәтләнеп карап торды да, ышынып ире өстенә ябырылды. Моны күргән Таифә сулык-сулык елаган Илмираны залга алып чыгып китте. Нишләтәсең, Нишләтә аласың? Надия ирен иң башыннан селкеде. Усалланып торып баскан Илнурның тавышы хайран көчле иде. Син кемгә җилпенәсең әле? Эзең булмасын минем янда. Мактаулы атаң белән анаң янына кайтып кит. Илнур шишәдән чәшкегә кабат аракы кыйды. Ачуына буыла язган Надия сүзләрен теш арасыннан сытып чыгарды. Тезләндерәм әле мин сине. Мүкәләтеп аяк астымда йөртмәсәм, исемем Надия булмасын. Пашлаты! Илнур салган аракысын эчеп бетерде. Надия залга чыгып, кайнанасына сүз запасында булган бар начар сүзләрне яудырды да, сумкасына аннан-буннан берничә кием салып, кызын җитәкләп, фатир ишегеннән чыгып китте. Таифә тере көе утта янды. Аңа бу сүзләрне ишетү өстенә таш ишелгәндәй авыр булды. Күңеле әрнеде, йөрәге чәнчеде. Йөрәк даруын су белән йотып җибәрү өчен кухняга чыгарга мәҗбүр булды. Я Ходай, йөрәккә дәва бар, җан әрнүенә бар микән? Баягы усаллыклары кая киткән Илнурның? Улы өстәлгә таянып, чәчләрен учлап, тавышсыз гына йылый иде. Таифә нигә чыкканын да онытып, улын кычып алды. Йылама, улым. Бу ирләрчә йылау түгел. Сиңа нык булырга кирәк. Хатыныңны куып чыгарып та дөрес эшләмисең. Синең сүз булырга тиеш бу йортта. Син шулай сонсызланып яшәсен өченгә гомер иткән йортымны саттыммыни мин? Ишеп кенә дәрәҗәңне күтәреп булмый, улым. Әни, яратам бит мин аны, дип сулкылдады Илнур, нәни малай кебек, әнисенең беләгенә башын куеп. Ана улын кызганды, уйга батты. Улының башыннан сыпырып, озак кына сүзсез торды. Аннан килененең әйткән пычрак сүзләрен баш артына чигән кебек, кискен хәрәкәт белән башын артка ташлады. Этеп диярлек Илнурны турылап утыртты. Күрәм, улым, күрәм, диде ул нык көр тавыш белән. Яратам дип, хатын аяк астына келәм булып ятмыйлар аны.
Мин дә яраттым әтиеңне. Яратам дип көндәш өенә барып бәямне төшермәдем. Ирен яраткан кеше аның бәясен төшерә торган адымга бармый. Димәк, мәхәббәтегез бер генә яклы. Ә син, онытылам дип, эчү белән мавыкма. Эчкечелек кешелектән чыгара ул. Әтиең нишләде әнә? Бар начарлык тәртип булмаганнан килеп чыга. Илнур әнисенең көчле тавышына башын күтәреп, күзләрен зур итеп ачып карады. Хатының тәрбияле түгел, улым. Сайлаган тормыш иптәшең начар холыклы булгач, аның һәр гамәленә ярашып кына тормыйлар. Бер бөтен булып яшәү өчен икенче яртыңны тәрбияләргә туры килә. Ир яки хатын алыштыру, күлмәк ыштан алыштыру гына түгел. Димәк, сиңа икеләтә нык булырга, көчле булырга кирәк. Тәмам йомшарган, күзен шилт-шилт йомып утырган Илнур әнисенә карап утырды да әйтеп салды. Кайсыгызга ярарга белгән юк, әни, чык син берәр бабайга кияүгә, һәм шунда китеп яшә, Сине яратмаганга шулай дулый ул. Сиңа да рәхәт түгел бит булай яшәү, әни. Ул ялварулы күзләрен әнисенә төбәде. Таифә, кайнап торган шулпанның капкачын ачкач ургылып чыккан кайнар пар кебек, утырган урындыгыннан сикереп торды. Әйтерсең, өстенә кайнар су кыйдылар. Тәне кызышты, тыны кысылды, хәле китте. Ул өстәл кырыена тотынды. Нәрсә ишетәм мин? Надиянең шакшы сүзләре алай авыр булмаган икән әле дип уйлады. Һәм үзе дә аңламастан коридорга чыгып китте. Туган авыл, синдә генә күкрәк тутырып сулаган һава шифалыдыр ул. Кояш та ягымлырактыр. Рафис куаныштан гел елмайды. Ә Гөлфинәнең бу йортта булай иркенләп йөргәне юк иде әле. Урамга алып чыгып, Илмирын коляскага салды да, ике кызына күз кылак булырга кушып, өй җыештырырга кереште. Рафис бакчада эшләде. Бик рәхәт иде аңа. Ул институтны бетергәндә, авылга кайтып төпләнәм, мәтәлчек атып уйнап үскән кырларда иген игәм дип хыяллана иде. Әмма агроном белгечлеге алган егет авылга кайтып яши алмады. Үгәй ана белән җизнигә әйләнгән Газиз атага кирәкми иде ул. Соңгы җирсү хисләрен басып, шәһәргә китте. Һәм моторлар төзү заводының көчле ихтыярлы кеше генә чыдый ала торган кайнар цехына кыючы булып эшкә урнашты. Әле дә исендә. Бер еллап эшләгәч, учет эшендә утырган олы яшьтәге хатын булай диде аңа. Балакаем, ничек түзәсең, ничек эшлисең син монда? Мин цехның ишеген ачып япканда да үлә язам. Тәмуктыр ул, шул кадәр кызу бит, диде. Рафис елмайды гына ул вакыт. Кем аңласын соң авыл егетенең кичерешләрен? Йөрәк кичерешләре беркемгә дә ишетелми, аңлашылмый шул. Үзең генә беләсең. Тәмук бу түгелдер ул, апа. Тәмук ул. Кечкенә чакта әниең үлү. Үз атаңнан җәбер күрү. Үгәй анаңның сине туып үскән нигезеңнән читләштерүе. Соңгы җибең өзелү дип әйтәсе килде шул чакта. Сыйык кайнар тимерне формаларга салгандагы кызулык, Газиз атаңның тормыш итү рәвешенә хурлангандагы кайнарлыктан кайтышрак әле ул. Бакчаны үткән елгы яфраклардан чистартканда, уйлары гел үткәннәрдә йөрде. Җыештырган сайын бакчага ям керде, күңел үсте. Алмагачлар чәчәккә берләнгәннәр. Нинди матур бу дөнья. Рафисның күңелендә дә зәгыйф кенә бире ачылып килә. Кайтып яшисе иде туган нигезгә. Рәхәт, бик рәхәт иде Рафиска монда. Ул киерелеп иснәп алды. Тәрәзәгә күз төшерсә, Гөлфинәсе аңа елмаеп карап тора икән. Тәрәзә аша сөю тулы күзләр очрашты. Һәм беренче кабат очрашкан егет белән кыз кебек күзләр генә серләште. Күзләр сүзләр түгел, алар алдашмыйлар. Мин бәхетле. Син мине яратасың бит, диде калын кашлы кара күзләр. Кыйгач нечкә кашлы зәңгәр күзләр дә үзенә төбәлгән күзләрдән укып җавап юллады. Мин дә сине яратам. Син мине аңлыйсың. Бу безнең зур бәхетебез, Рафис. Мәхәббәтем минем.
Рафисның канатланган күңеле түзмәде. Гөлфинәсе янына өйгә кергәндә, аяклары җиргә дә тимәде. Гөлфинә эчке киемнәрен кигәндә, Рафисын шелтәләгән булды. Син, әтисе, чын хуҗаларча йөрисең әле бу йортта. Хуҗалары без булырга тиеш бу йортның. Шулай дисеңме? Әллә Вәсилә ападан җәйләрен аз гына монда торырга сорыйм микән дип уйлаган идем. Мин көн озын өйдә бит, Рафис. Шәһәр һавасы шәһәрнеке инде ул. Әллә җәй көне монда торыйм микән? Син атна сайын кайтып йөрер идең. Мин синнән башка бер көндә тора алмыйм. Ни бит, 3 бала, коляска белән 5нче каттан урамга чыгуы гына да авыр. Әнә авылда ничек рәхәтләнеп урамда йөриләр. Авыл кояшы файдалы ул. Сәламәт итеп үстерергә иде балаларны. Уйлашырбыз. Хәзер генә кистереп әйтә алмыйм. Авылдан күңел күтәренкелеге белән кайттылар. Таифа апалары аш-су әзерләгән иде. Өстәлгә гөбәдия дә куелгач, табында әйтеп бетермәслек рәхәтлек таралды. Һәр вакыт беренче аваз салучы Алсинә. «Улла, бәлеш!» диде һәм Таифаны кочаклап алды. «Сүземдә тордым инде, Гөлгенә апаң әйткәч» дип киткелдәде күрше әбиләре. Гөлфинә сорарга кирәк тапты. «Таифа апа, синең монда икәнеңне Илнур белдеме?» «Юктыр, бер кая да чыкмадым. Чыкмасам да нәрсә булганын белдем. Гафу итегез. Сезгә бездәге тавыш бик ишетелә икән шул. Ишетүемчә, кода белән кодагый лекция укып киттеләр. Шуннан ул бу ишетелмәде. Мин күршләрем сезгә зур рәхмәтле. Бәхетегез гомерлек булсын. Орагызга өлфәт мәхәббәт сезнең. Миңа чынлап та берәр ялгыз бабай эзләргәдер инде». Таифа тулып ташкан яшьләрен тыя алмады. Ир белән хатын сүзсез генә күз карашлары белән сөйләштеләр. «Таифа апа, үзеңә тиң бабайны тиз генә таба алмассың әле. Мин сиңа туган нигеземә кайтып торырга тәкъдим итәм. Син ничек уйлыйсың, Гөлфинә?» Гөлфинәнең йөзе балкыды. «Каян башыңа килде бу, Рәфис?» диде ул чын күңелдән шатланып. Таифәгә борылып, ялварган тавыш белән: «Таифа апа, әйдә бергәләп җәй торыйк әле шунда. Синең дә кадереңне аңларлар. Менә күрерсең, кайтып алып китәчәкләр алар сине» дип күршесенең кулларыннан тотты. Таифаның йөзе яктырып китте. «Син, Таифа апа, күренмәгәч күренмә инде. Чыкма бездән. Киләсе атнада май бәйрәмнәре. Сумкаларда күп булыр. Булышырсың диюем. Авылда калдырып китермен мин сезне. Бер-берегезгә иптәш булырсыз. Авылда рәхәт, Таифа апа. Син бит авылны да сагынып саргаясың, күрәм. Безнең Гөляр бик матур авыл, күргәч ышатырсың әле». «Дәвәни дә авылга кайта» дип аваз салды Гөлгенә. «Рәхмәт, балалар». Ял көне Илнур күрше Рафисларның ишек кыңгырауына басты. Ачучы булмады. Авылдадыр булар дип уйлады ул. Әнисе кайда булыр икән? Кичә дә кайтмады. Нәрсә булды соң әле бу? Хәтергә дә төшми. Әйе, искә төште. 3 ел буе минем йортта яшәгәнеңне оныттыңмы ни? Авыл гыйбады дип акырда аңа иртүк килеп җиткән бабасы. Надияны куып чыгарганмын димәк. Әни кая булыр икән дип аптырады. Кайтыр әле, кая барсын дип уйлады ул соңыннан. 2 кулын кесәсенә тыгып, подъезд төбендә байтак басып торды Илнур. Аннан өенә кереп, атынының киемнәрен барлады. Аха, эшкә бара торган киемнәре өйдә. Димәк, кич кайтачак. Илнурның күңеле сөенеч белән тулды. Кибеткә барып, бер туңдырма алып кайтты да суыткычка куйды. Шул баруда алган бер шешә пиво белән баш төзәтсә дә, күңел төшенкелеге кимемәде. Аман нидер җитми, нәрсәдер башкача. Диванда нишләргә соң дип көн узын уйлап яткан Илнур кич белән челтерәп ачкыч борылган тавышка торып утырды. Тагын кем ачсын ишекне? Әлбәттә, Надия. Ишек ачылышка елмаеп хатыны белән кызы каршына килеп басты ул. «Хөрәсән, нигә авызыңны йырдың әле?» диде Надия, ишекне ябу белән күзен акайтып. «Кайтмыйсы идем. Хаҗәтемә кирәк синең фатирың. Миңа әниләрдә дә бик рәхәт». «Ярар инде, Надия. Гомер эчендә бер эчкәнмен. Гафу ит».
Бұлай ғына құтыла алмайсың әлі. Бала қаршында мені мысқыл итеп қуып шығардың. Тізленіп ғафу сұра башта. Ирнің көңіліне толған қуанышын юғалтасы келмеді. Ярар, сеніңше булсын. Илнур тізіне шүкті. Ғафу ет, яме. Башқа ішіп тузынмам, қуып шығармам. Менә ишмаса, бу шын ирләрчә дип елмайырга тырышып, авызын кыйшайтты хатыны. Анан кая ылакты әле? Белмим шул. Кичәдән бирле юк. Наконец-то аңлаган. Күземә күренмәсен. Хатыны сүзен ишетмәде дә Илнур. Очып диярлек кухняга чыгып китте. Кызым, мороженое алдым сиңа. Кил әле, диде ул стенага сөялеп торган кызына. Вот, мороженое да алган әтисе. Наконец-то акыл керә башлаган. Илнур хатынының сүзен тагын колагына да элмәде. Туңдыргычтан туңдырма алып кызына сузды. Рәхәт булып китте аңа. Ни әйтсә дә риза, тик Надия гына ташламасын. Ләкин Илнурның өмете акланмады. Надия шул көннән фатирга килеп кенә киткәләде. Бүлек. Рафис гаиләсе белән Тайфа апаны авылда калдырып килгән иде. Ир ачкан ишекнең яңагына сөялгән Илнур хуҗа, әйдә уз дигәч тә, ни кермичә, ни китмичә әллә ни кадәр басып торды. Рафис күз төпләре каралган, киемнәре таушалган, яңагын төк баскан Илнурны күреп, бер мәлгә югалып калды. Сөйләшергә телим, диде ул төксе генә ишектән узганда. Бер сүзсез тәкъдим иткән урындыкка утырды һәм Рафиска үтә җитди караш ташлады. Әнине син яшердеңме, диде. Рафисның күңелендә мәгънәсез бушлык хасил булды. Ул башын иеп, келәм бизәгенә текәлде. Яшердеңме дисең? Синең әниең җансыз әйбер түгел бит яшерергә. Ул әрнүле сулышын чыгарып кинәттән Илнурга борылды. Кемгәдер ияреп кайтырга иясез күчек тә түгел. Ул сине үстергән әнкә. Мин аны улың кадереңне аңлаганчы авыл һавасын сулый тор дип туган нигеземә кунакка алып кайттым. Шушы якты дөнья йөзендә чит кешеләргә дә илаһи яктылык сирпегән әниеңне хәзерге минутта ук үзеңә алып китә аласың. Бу сезнең мөнәсәбәтләр. Ә мин аны күрше буларак авыр мизгелендә читкә тибәрә алмыйм. Илнур капылт кына шыңшып елап җибәрде. Һәм начар сүз әйттем, ахры исерек баштан. Ташлап китмәс иде. Рәнҗеткәнмен инде. Эх, буталдым мин, Рафис, диде. Буталсаң, башың үзеңдә, шиш, дөресезгә төш. Рафис кәгазь битенә адресын язды. Менә сиңа адрес. Автовокзалдан безнең якка йөрүче кайсы автобуска утырсаң да, алып кайтып җиткерер. Кайтып гафу үтен булдыра алсаң. Илнур ничек капылт елый башласа, шулай капылт туктады. Кәгазь кисәген чалбар кесәсенә бөкләп тыкты. Рафис яхшыга өмет тотып, озатып калды. Рафис һәр атна ахырында авылга, гаиләсе янына кайтты. Күңеле һәр чак шунда ашкынды. Шәһәр тормышы көннән-көн төссезләнә, шыксызлана барды. Бар ям, дөнья рәхәте авылдагына кебек тоелды. Илнурның еш кына исерек булуы, әнисе янына кайтмавы, аның белән кызыксынмавы гайрәтен чигерде аның. Хәтта күрше фатирның ишеген дә сөймәс хәлгә килде ул. Чик сакчылары көне иде. Армиядә хезмәт иткән дуслары ял паркына бәйрәмгә чакырдылар. Инде ничә еллар күрешмәгән дусларын да күрәсе килә иде Рафисның. Ләкин Гөлгенәсенең туган көне шул бүген. Илнур да чик сакчысы булып хезмәт иткән икән. Аның фатирына гимнастерка кигән салмыш дуслары агылды да агылды. Бу күренеш авылга кайтып китү өчен ныклы сәбәп булды Рафиска. Ул һич икеләнүсез авылга юл алды. Автобустан төшкәндә кич җиткән иде. Авылдашларының мәдәният йортына таба барганнарын күреп, кая агыла бу халык дип уйларга да өлгермәде, каршысына яшьтәше Камил килеп чыкты.
Нихәл яшти, бәйрәм белән. Безнең бәйрәм бит бүген, диде ул, шактый кәефле хәлдә Рафисны кочаклап. Әллә бәйрәм хөрмәтенә концертмы клубта? Рафис ияге белән клуб ягына ымлады. Авылда нинди бәйрәм ди ул? Әнә, 3 көннән җәй башлана, кырга 3 бөртек ашлык төшмәгән. Кем әйткәндәй, колхозны талыйсын талап бетерделәр дә, хәзер булмаган ырлык, 3 бөртек техника белән нәрсә ничек чәчәсе дип лафралар. Халык җыелышып кычкырыша да таралыша. Районнан килгән вәкил колхозны күз күрмәгән, колак ишетмәгән кешегә бирергә инде. Картлар үзебезнең авыл кешесенә генә тапшырабыз дип каршы килә. Югыйсә алган булалар да, 1-2 елдан шуның кадәр акча тотылды дип, нәрсәне дә булса юкка чыгарып китеп баралар. Тагын ярык тагарак янында кала колхоз. Әйдә, җыелышка кил яшти. Күңелле анда. Камил, ихлас елмаеп, Рафисны кулыннан тартты. Белер-белмәс башы белән хатын-кыз шәрелди. Белгәне тентекләнеп бер сүзгә кысылмый утыра. Исполком вәкиленең үз кешесенә тагасы килә. Тегесе бик аласы килмәгән кебек кылана. Кыскасы, тамаша анда. Зав клубка хөррият малай. Рафис үзе дә аңламастан Камилгә иярде. Кино залының ярты урыны буш иде. Калада яши башлаганнан бирле мәдәният йортына аяк басканы булмады аның. Килеп кергәч тә яшьлек дулкыны йөрәген биләде. Хатирәләр яңарды. Җыелыш нәкъ Камил тасвирлаганча булды. Вилдан агайның ярсып кычкырганы гына күңеленә хуш килде аның. Нинди хуҗалык иде бит. Нурәхмәт идарә иткәндә, ни кадәр милекне пранзаран китердегез. Бусы да төяп китәргә генә килә. Бирмибез. Әнә Фәргать бик яхшы кандидат председательлеккә. Аны куябыз. Нурәхмәт аның мәрхүм бабасы. Фәргать 2 туган абыйсы. Рафис кызының туган көне булуын, үзе өчен борчылуларын исенә алып уңайсызланып куйды. Һәм җыелыш бетмәстән кайтырга ашыкты. Ишектән чыгып барышлый, артыннан Рафис дип эндәшкән тавышка борылырга мәҗбүр булды ул. Аңа таба чал чәчле беренче укытучысы килә иде. Рафис кире борылып, Гөлмәрьям апасы каршына атлады. Исәнмесез, апа? Хәлләрегез ничек дип 2 куллап күреште. Яхшы, Рафис. Син ничек? Авылга йылышкансың икән. Гаиләңне кайтарып та куйгансың дип ишеттем, дип елмайды укытучысы. Әллә авылга кайтырга уйлыйсыңмы? Юк, апа, дип әйтергә ашыкты ул. Гаиләм вакытлыча, җәй көне генә торачак. Нигә кистереп әйтәсең әле юк дип? Туган нигезең сине көтә, Рафис. Аннан туган авылың кырлары да синең кебек нык куллы ир, яхшы белгеч сорый. Кайда да бер кояш. Укытучылар җитми. Хатының укытучы икән бит. Әйе, укытучы. Рәхмәт, апа. Ышаныч белдереп яхшы бәяләүегезгә. Дип эчкерсез елмайды ул. Син уйла әле, уйла. Бер көн үтеп киттем йортыгыз буеннан. Күрер күзгә рәхәт тормыш гөрли нигезегездә. Агроном белгечлегең бар бит синең. Заводта эшләргә училище белеме дә җитә. Шәһәрдә бер төпләнгәч, кайтасы килми шул, апа. Телевизордан бер көн кайсыдыр фабрика эшчеләренең пикетка чыкканнарын күрсәттеләр. Сезнең завод ни хәл соң, Рафис? Заводта шул хәлдә. Хәзер җитештерүнең кирәге юк. Агач тәрәзә рамы ясый торган берләшмәгә урнашырга йөрим. Нинди ил таркалды бит, Йөрәгем авырта шуңа. Кайт син, кайт туган нигезеңә. Кырга барган җиреннән җир ырлык сырый дип елап кайтты Вилдан абыең. Авыл язмышы сезнең кебек нык куллы яшьләрдә. Рафис өлкән укытучының ихлас сүзләрен кире кагып, күңелендә ризасызлык тудырасы килмәгәнгә генә уйлармын, апа, дип әйтергә мәҗбүр булды. Сабыллашып кайтырга ашыкты ул. Юл буе ни дип әйттем инде мин дип үзен битәрләде. Өйгә кайтып кергәндә, кичке караңгылык иңеп килә иде. Барысы да борчулы. Кызлары шунда ук әтиләренә сарылдылар. Кызым, туган көнең белән дип Гөлгенәне тәбрикләде әтисе. Йомшак ак аю бүләк итте. Ул синәгә Барби курчагы бирәм. Зур йомшак уенчыкны туган көнеңә алырбыз. Яме, кызым, диде ул
кызларын тигезләп. Кичерегез, мин сезне борчуга салдым, аңлыйм. Автобустан төшкәч тә миңа тоткарланырга туры килде, диде Рафис, артык җәелеп сөйләми генә, Гөлфинәсенең күзенә туры карап. Ярый, исән сау кайткансың, борчылган идек, дип куйды Гөлфинә елмаерга тырышып. Таиф апа, хәлләрең ничек? Яхшы, Рафис. Менә кабат авылда яшәп ятам әле, һич уйламаганда гына. Таифә башын аска иде. Илнур, әнигә бир дип, сиңа күрәгә кертте. Сәлам әйтте. Рафис Таиф апаның йөзенә туры карамаска тырышып, аңа үзе үлчәтеп алган 1 килограмм сары җимеш тоттырды. Җанланып киткән Таифәнең күзләрендә өмет чаткылары уйнады. Рәхмәт, балакаем. Ничек яшиләр? Ул бу ишетелми, Таиф апа. Әни күзенә күренергә оялам дип үкенеп сөйләп утырды Илнур. Адресны бирдем. Кайтып алам диде. Мин җәен бездә торсын, ял итсен дидем. Ул ничек уйлар тагын? Таифә кабат башын аска иде. Анда кайтмыйм. Таш кала, истәгенә кала, Рафис. Көз көне карчыгы үлгән берәр авыл картына таба авышырмын. Сезнең өстә яшәмәм, балалар. Куй инде шул сезнең өстә яшәмәм дигән сүзеңне, апа. Башка әйтмәяме? Ату үпкәлим дип, Рафис Таифәнең иңбашларыннан кычты. Яхшы бабай тапсам, үзем яучылармын, яме дип истәде. Утырыгыз, Гөлгенә теләге буенча дәү әниләре, ал син әйткәндәй, таракан җимеше белән бәлеш пешергән. Ачылган бәлеш капкачыннан чыккан тәмле искә Гөлфинә елмаеп баш чайкады. Эретелгән сыер майы белән бутады. Бик тәмледер. Әйдәгез, кайнар көе ашап алыйк. Аннан дәү әнигә рәхмәт әйтербез, ярыймы дип, кызларына ягымлы караш ташлады Гөлфинә. Авылда нинди яңалыклар бар, дип куйды Рафис, бәлеш ашаганда. Яңалыклар? Таифә апа чебиләр алды. Гөлфинә көлә-көлә Таифә апасына карады. Таифә дә тыйынкы гына көлеп җибәрде. Апа, апа, кала йөзәләл дигән тавышка игътибар итеп чыксам, ике кыз шатланышып мичкә кырыена тотынганнар. Ә суда икеше бишә бәләнә. Барысында ездертеп бетергән булырлар иде. Ярый, Таифә апа алдан күреп өлгергән дип көлемсерәде Гөлфинә. Алар башта езделәр бит әни. Аннан бата башладылар, дип каршы төште Гөлгенә. Барысы да көлештеләр. Чеби суда йөзми, кызларым. Үрдәк бәпкәсе түгел ул. Алайса ник үрдәк бәпкәсе алмадыгыз? Эй, Ходаем, инде үрдәк бәпкәсе дә алабызмы? Алыгыз, унлап кына булса да, анлык акча бар, диде Рафис. Улла, апа, йөзделәбез. Куанычлары эченә сыймаган ике кыз бала кулларын чәбәкләделәр. Бишара шәһәр балалар, дип куйды әниләре елмаеп. Биттеме яңалыклар? Мине мәктәпкә эшкә чакырып килделәр, әтисе. Менә бит, көтелгән килен булып чыктың әле син. Ни дидең соң? Ни дим? Көзгә китәбез дип сүз озайтып тормадым. Улыбыз кечкенә дидем. Рафисны төнлә йокы алмады. Таифә апасының сагышлы күз карашы йөрәгенә кереп урнашты. Таш кала, истәгенә кала, диде бит. Димәк, ул анда кайтырга җыенмый. Ә Илнур түбәнгә тәгәри, көндә исерек. Авылга кайтып төшкәч, ишеткән күргәннәрен кабат күңеленнән кичерде ул. Туган йортыннан күңеле чыгып, шәһәргә китеп баргандагы кебек, инде киресенчә, фатирыннан күңеле кайтып бара иде аның. Ә туган нигезе үзенә тарта. Бәлки кайтыргадыр. Кайда җиңел булганы бар? Кайнар цехтамы? Әллә яңа эштә җиңел булырмы? Капитализмга юл тоткан, тәртипсезлек чәчәк аткан бу елларда балаларны ничек үстерергә? Авылга начарлык бу кадәр үк тиз темплар белән үтеп кермәс шикелле. Көн озын эшләгәндә балаларны мәктәпкә ничек йөртергә? Үзе куйган һәр сорау шомландырды аны. Әле берничә көн элек кенә алар подъездындагы балик булмаган кызны көчләп үтерүләре һәм аны соңгы юлга озату исенә төште. Чәчләре янә үрә торгандай булды. Гөлфинәгә әйтмәскә булды ул бу хәлне. Йөрәге телгәләнер. Укыткан укучысы иде бит, дип уйлады. Эш урынында да хезмәт хакын тагын түләмәделәр. Эшләргә чимал юк. Көн сайын кыскартулар ишетелә. Эшсез калучылар саны артканнан арта. Уйларның ычы-кырые юк иде. Кычагында тыныч кына йоклаган хатынына озаклап карап ятты ул.
уйларын әлегә белдермәскә уйлады. Тик нәкъ 4 көннән бу мәсьәләне күтәреп, фатирына председатель булып сайланган Фәргать абыйсы килеп керәсен, 2 куллап эшкә чакырасын һәм үзенең авылга кайтырга тәвәккәллисен, кала тормышы, гомеренең бер мизгеле булып, хәтерендә генә каласын әлегә белми иде ул.